Инде бүгінгі зур тантананың алып барушылары хукукында ел ачышы номинациясына дәгъва кылган җырчыларны да тәкъдим итик. Әле күптән түгел генә җырлый башлап һәм инде бик күп тамашачыга үзләренең иҗатларын, үзләренең җырларын җитештергән, ирештергән номинантларга күз салыйк, менә алар. Игътибар экраннарга. Ел ачышы номинациясе Ансу күңелемдә калды. Илшат Сафин, Агыйдел буйлары. Шаулап ага сулары, шул ягыларга. Ләйсән Мухиева, Кайда. Ел ачышы номинациясендә җиңү яулаган җырчының исемен атап, аңа TMTV премиясын тапшыру өчен сәхнәгә татар эстрадасының танылган җырчыларын, артистларын, социаль челтәрләрне оригиналь роликлары белән шартлаткан яңа иҗади тандем Шикәрные төркемендә шәбез. Сезнең алкышлар сәхнәсендә өчен. Исәнсез дуслар, исәнмесез? Димәк, Туран, Исәнмесез. әйдә, җиңүчене билгелик. Кем җиңде? Димәк, ел ачышы ул да булса Ансу. Безнең алкышлар. Ансуны сәхнәгә төрбезгә чакырабыз һәм шушы җиңү белән чын күңелдән тәбриклибез. Һәм инде кадерле дуслар, сезнең алкышларыгыз. Ансу, тәбриклибез. Һәм инде Шикәрные төркеме безгә иң яхшы төркем исемен дә ачыкларга ярдәм итер. Әлегә кабаттан экраннарга күз салыйк. Иң яхшы төркем номинациясе Айфара, Янмас иде йөрәк. Зөләйлә, рәхәтләнеп яши. Болгар кызлары, Зәңгәр күз. Димәк, иң яхшы төркем номинациясендә Айфара төркеме җиңде. Айфара, җиңүгез белән котлыйбыз. Айфара төркемен сәхнәгә дәшәбез һәм инде сезнең кайнар алкышларыгызны бүләк итик, дуслар. Чын күңелдән рәхим итегез сәхнәбез түренә. Менә алар легендар төркем Айфара. Айфара алкышлар. Котлыйбыз сезне. Һәм инде рәхмәт Шикәрные төркеменә дә. Рәхмәт, давам бер кат бәйрәм белән дуслар. Рәхмәт. Әнәк менә хәзер сәхнәгә Лишам синене дәшер чак. Каршы алыгыз, дуслар. Әйдәле икәүләп тылсым иленә, тыңлашып колак сал иткән сүземә, нәкъ шунда ачылыр тылсымның сере, мәхәббәтнең сихере. Булырмын була мин әкияте кыз түгел, кыз йолдыз, атылып төшәрмен синең кулыңа, яктыртырмын юлыңа. Синең иркә чакырта, рәхәт иркәм шул чакырта, әйтерсең лә синең белән әкиятә синең иркә чакырта, дөрләп тылсымлар, иң кисләр янна чакырта. Син шибер батыр әкият егете, әйтерсең далаларның беркете, без икәү бу матур тылсым илендә, сандугачлар телендә. Тормышта гел шулай булык без
birge Ekiyet tılsımında ömürge Gitmesin көңілден tılsım nazları Ekiyetning yazları Senin yirke kıy şakıda Ne kadirkem şul şakıda Etersinle senin bilen Ekiyette konakıda Ekiyette konakıda Senin yirke kıy şakıda Dürlep tılsım var İnkisler yanına şakıda Senin yirke kıy şakıda Ne kadirkem şul şakıda Etersinle senin bilen Ekiyette konakıda Ekiyette konakıda Senin yirke kıy şakıda Dürlep tılsım var İnkisler yanına şakıda Dostlar selim, менә бында артистлар зонасына да игътибарыгызны юнәлтәсебез килә, чөнки артистларның бер өлеше үзләренең чыгышларын көтеп, җиңмәүләрен белергә теләп шушында утыралар. Әйдәгез Дөрес, әле. дөрес, шуннан да дөрес. Монда бушка артистларны ашаталар дигәч, Гөлназ миндә төшеп җиттем Гөлназ белән бергәләп. Бер тавыш чыгарып алыгыз әле, җәмәгать. Бармысыз? Исәнмесез? Менә бит. Әйдәгез әле, менә Мәскәү егетләрен күтәрик әле. Мәскәү егетләре Айрат Сафин һәм диджей Радик Герулин. Әйдәгез әле басып, алкышлыйк, залны сәламлик. Зал безне сәламләр. Гөлназ Хаман Мәскәү егетләре янында йөрер инде күбрәк. Мине чөнки аларны бик күпләр ярата, ничек эмоциялар, ничек хәлләр, нинди хисләр кичерәсең, Айрат? Рәхмәт, рәхмәт. Айратның бу залда Ул бик булу бер генә кирәк түгел. Ул татар җырын инде 2 тапкыр алды. Хәзер инде менә ниһаять номинант буларак бүгенге премияда да катнаша. Әйт инде берәр сүз Айрат, әйдә. Без өйрәндек бит инде сценарий буенча. Дулкынланам бик каты. Син теге сагындым авылымны бераз килеп күрсәтә аласың. Сиңа ул җырны кили башласаң, бер нәрсә сөйләргә дә кирәкми? Җырлагармы? Сагыныдым авылымның Yem-yeşil şiremli uğramı Şul uğramı boylatıp Uylanıp Yaşlıkның tabılmaz sözlerin Şul uğram boylatıp Koytkanı da uylanıp Yaşlıkka koytkanı küpü bulamı Рәхмәт, Шым егетләр, авыл рәхмәт. егетләре Мәскәү. Бу бит хит, беләсезме, радионы дер селкеткән җыр. Рәхмәт, егетләр, утыра аласыз. Менә монда игътибар итсәгез, безнең шибәр кызлар да утыра. Гөлназ, син егетләр янында йөрсәң, мин кызлар янына килдем. Менә Шәшкә, Алина Давутова, Диләрә Илалетдинова, бер алкышлар биреп алыйк әлеге кызларга. Көчлерәк итеп. Менә хәтта кызлар сөйләшеп килгән диерсең. Берсе актан киенгән, берсе кызылдан, берсе зәңгәрдән. Булар махсус Рәсәй флагы өстендә киенеп килгәннәр. Патриотлар, кызлар, менә Шәшкәдән сорыйм әле. Шәшкә, синең бик матур җырың бар име? Исеме ничек әле аның? Минем күп матур җырларым. Иң матуры шуларның, теге иң яратып җырлана торганы. Кыга башлана, Син тыга кайда бетә. матурым? Кага башлана тыга бетә? Әйе. Менә тыңла нәрсә ди? Син кайда матурым? Таптыңмы соң матурыңны? Таптым инде ул. Мондамы ул дип сөйләсе килә. Монда түгел, телевизордан карап утырадыр дип уйлыйм. Бер сәлам әйт әле, менә монда телевизорга кайнар сәлам әйт. Син кайда дигән. Син кайда матурым? Вот, молодец. Димәк, Алина Давутова бер алкышлар биреп алсак була, чөнки ул күптән түгел әни статусына да ия булды. Ул баласын, ирен, песиен һәм этен калдырып монда килгән. Синең әле менә бала тапканнан соң сәхнәгә чыгырга омтылып калуың, бу ялгышмасам беренче тапкыр Алина шулай бит, әле моңа кадәр концертларда катнашмадың бит бала тапкач. Әйе. Ничек соң әни булулары? Бик яхшы. Сез бик күп сүзле бүген. Буларга имә тартып аласың сүзләрне. Алар бик җитди, алар көтеп утыралар бит. Качан сәхнәгә чыгасы бар, булар монда башны бутый дип. Алайса без Диләрә Илалетдинова янында килеп киттек. Диләрә безнең матур итеп илмай утыра. Менә Диләрә сөйләсә, Диләрә сөйлә. Сөйлә. Нәрсә сөйләм? Нәрсә ашадың бүген иртән? Кичкә нәрсә ашарга планлаштырасың?
Юк, син тартынып турма, безнең өстәлләрдә бай, мул, Аллага шөкер. Бу Су ашый җибәр, торган әйберләр, су ичеп әйе. җибәрсәң була. Ярар. Бер алкышлап алыйк, менә шундый артистлар блогы, әле без вакыт-вакыт менә шундый туры трансляцияларга кирип алырбыз. Әлегә Гөлназ әйдә, игълан итеп әлбез. Инде сәхнә әзер күрәбез. Хәзер без искиткеч номерларның берсен күзәтербез. Сәхнәдә Индива дуслар көчле. Сезне алкышлар. Минем каршыма килдең, барыр юлымны бүлдең. Алы гөлле чәчәк биреп, сине яраттым дидең. Яратсаң ярат инде, мин дә яраттым сине. Безнең өчен чәчәк атып, җиңмәсен бәхет гөлләре. Nazlarına sine kumding, kullarımla sine öptің. Yılmaygan gözlerge qarab, yaratkanımı bildin. Yaratsan yarat inedi, min de yarattım seni. Bizning üçün çəçək atıb, җиңмәсен бәхет гөлләре. Yaratsan yarat inedi, min de yarattım seni. Bizning üçün çəçək atıb, җиңмәсен бәхет гөлләре. Gel yok barga künleşir, almaştırma bu denge. Bir-birini sevgin yarlar, gerek ömür iterge. Yaratsan yarat inedi, min de yarattım seni. Bizning üçün çəçək atıb, җиңмәсен бәхет гөлләре. Yaratsan yarat inedi, min de yarattım seni. Bizning üçün çəçək atıb, җиңмәсен бәхет гөлләре. Җиңмәсен бәхет гөлләре. Җиңмәсен бәхет гөлләре. Индива. Индива TMTV сәхнәсендә дуслар. 4 ай дәвамында TMTV телеканалында 100дән артык номинант тәкъдим ителде. Һәм һәр кеше үзе яраткан җыр, клип һәм җырчы өчен тавыш бирә алды. Барысы да ачык һәм гадел рәвештә башкарылды. Менә мәсәлән син, Ранил, кем өчен бирдең тавышыңны? Әлбәттә инде Ландыш. Кабатланмас тавышлы җырчы синең өчен, ә син? Ә мин синең өчен. Бары тик синең өчен. Ә менә халык иң яхшы рингтон номинациясендә җиңүче буларак кемне күрергә теләде икән? Хәзер белербез. Бу номинациягә дә дәгъва кылучылар шулай ук ишәү иде. Менә алар. Иң яхшы рингтон номинациясе Әлфинә Әзгамова. Аңлый алсаң аңла. Айдар Галимов. Син минем җанымның яртысы. Ашыклап барырмын җилләрдә. Габделфәт Сафин. Азалия. Иң яхшы рингтон номинациясендә җиңү яулаган җырчының исемен атап, аңа TMTV премиясын тапшыру өчен сәхнәгә Татарстанның ат казанган артисты Голос
проекты финалисты Калимуллина Елемира Рамил кызындашә без рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, хәерле кич, кадерле тамашачылар. Мин сезне чын күңелдән җыр бәйрәме белән тәбрик итәм. Иң яхшы рингтон. Әлфинә Әзһәмова. Әлфинә Әзһәмова. Сезнең алкышлар, дуслар, һәм сезне әлбәттә сәхнәбез түренә дәшәбез, рәхим итегез. Һәм әлбәттә алкышлар Әлфинә Әзһәмова. TMTV сәхнәсендә. Бик зур рәхмәт. Һәм инде иң яхшы лирик җырны башкаручы исемендә хәзер үк без белербез. Иң яхшы лирик җыр номинациясе Рамил Галимҗанов арабызга шик кертмә. Азалия Зиннәт соң инде. Ленар Сейфиев яралы мәхәббәт. Иң яхшы лирик җыр Рамил Галимҗанов. Рамил Галимҗанов. Рамил Галимҗановны без сәхнәбез түренә дәшәбез. TMTV премиясенә лаеклы җырчы Рамил Галимҗанов. Сезнең алкышлар, дуслар. Оригиналь тема номинациясының җиңүчесе кем булыр микән? Оригиналь тема номинациясе Шәшкә, Кабахәт. Ринат Гыйльфанов, Мажор. Илсия Бадретдинова, Путин кебек ир кирәк. Оригиналь тема Шәшкә. Шәшкә. TMTV премиясе җиңүчесе. Шәшкә, сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Һәм сәхнәбез түренә дәшәбез. Шәшкә, алкышлар, бик зур рәхмәт. Илмира, сезне чын күңелдән шушы концертыбызда, премиябызда күрергә бик шатбыз. Рәхмәт сезгә. Һәм инде тагын бер кат әйдәгез әле безнең җиңүче җырчыларыбызны алкышлабыз. Җиңүчеләрне һәм TMTV телеканалын шушындый зур бәйрәм белән бездән башка да котлаучылар бар әле. Кадерле дуслар, давай поженимся тапшыруның алып баручысы Димче Сәбитова Роза Раиф кызының тәбрикләү сүзләрен тыңлап китик. Дорогой коллектив телеканала ТМ-ТВ, я, Роза Сибитова, хочу вас поздравить с этим торжественным мероприятием, вашей премии. Пусть с этого дня вас и ваши начинания сопровождает только успех. Желаю, чтобы вы все так же верно и целенаправленно двигались к поставленным задачам и с легкостью решали их. Желаю вам всегда быть на высоте и чтобы вами восхищались даже конкуренты. С праздником вас, мои дорогие!